Ислам тарихыннан күренгәнчә, белгәнчә, Аллаһ исеме белән ант итеп әйтәм, тарихчы кеше буларак, бер аят, Коръән аяте, шулай ук бер хәдис, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе, кешеләрнең бозык, начар тормышта, әхлаксыз тормышта яшәгән кешеләрнең төбе тамыры белән үзләренең алар яш, яшәешләрен, ягъни тормыштагы яшәешләрен яхшы якка, уңай якка үзгәрткәннәр. Алар арасында төрле вәкил кешеләре булган. Юлбасарлар, бандитлар, безнең телдә әйткәндә. Әйе. Конокрадлар, исерекләр булган, зиначылар, караклар, угрылар булган, барысы да булган. Явызлар. Һәммәсе дә булган. Төрмәдә утыручылар әйтик. Без аларның һәммәсендә тукталып үтмибез, но шулай да вакыт чикләнү сәбәпле тарихта булганнарын кыска-кыскача гына аңлатып бирергә иншалла тырышачакбыз. Аллаһ та разый булсын, әлбәттә. Әйтик, Абдулла ибн Мәсләмә рахима Аллаһ тәгаләһи ул кем булган? Ул үзе яшь чагында үзенең дуслары белән күңел ачып, кәеф-сафа корып, исерткеч эчемлекләр эчеп, аракы эчеп, гомерен үткәрә торган булган. Көннәрдән бер көнне Габдулла ибн Мәсләмә рахималлаһ тәгаләһи янында ерак кына булмаган җирдә кешеләр җыелалар, бер кругка әйләндереп алар, бер кешене. Бу кеше ишәк өстендә утыра торган була. Һәм бу кызыксынып, кулына шыша бутылка тоткан хәлдә, исерек бит инде. Эчкәч сәрхуш була кеше. Моның янына килә, кызыксыну нияте белән. Кем икән бу? Шунда кешеләрдән сораша, кем бу ди, грубый рәвештә. Әдәпсезлек, әхлаксызлык кылып инде. Бу кем ди? Мондагы кешеләр аңа җавап бирәләр. Бу ди, мухаддис ди. Шунда, ә кем соң ул мухаддис ди? Ә ул нәрсә ул мухаддис ди? Абдулла бин Мәсләмә сорау бирә. Бу мухаддиснең исеме кем соң аның ди. Шундагы кешеләр аңа әйтәләр, бу имам ди, известный имам Шухбат, Шухбат ибн Хаджаз була ди. Ә ул нәрсә сөйли соң ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисләрен кешегә җиткерә ди. Бу имам ди, зур ди, мухаддис ди. Һәм шунда бу колак сала. Исергән хәлдә бит инде, күз алдына китерегез. Һәм грубый, тупас рәвештә шушы кулындагы шашасын тоткан килеш шушы имам Шухбат ибн Хаджазга әйтә. Син ди, мухаддис булсаң ди, миңа бер сүз әйт әле ди. Миңа ди. Һәм шул вакытны мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, галимнәр, алар шундый кешеләр. Аллаһ тарафыннан сайланган пәйгамбәр пәйгамбәрләрнең эшен дәвам итүче. Кирәк бит именно шушы вакытта, шушы мизгелдә, шушы секундта, шушы кешегә тиешле җирдә, тиешле урында, менә әйтәбез бит хикмәт дип. Хикмәт өч нәрсәдән тора. Тиешле сүз, тиешле җирдә һәм тиешле кешегә. Шуларның берсе сакланмаса, бу сүздә файда юк, кыйммәте югала. Менә именно бу карап тора да, Шухба, әй Шухбат ибн Хаджаз, моңа нинди сүз әйтергә икән ди. Шул вакытны пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең әй хәдисен китерә. Элекке пәйгамбәрләрдән калган ди, Мөхәммәд саллаллаһу хәдисе бу. Калган сүз бар ди. Әгәр дә ятың булмаса, җаның ни тели, шуны эшлә ди. Күз алдына китерегез. Кулында бутылка. Исерек хәлдә, грубый рәвештә ул аңа мөрәҗәгать итте бит. Кем син дип. Миңа берәр сүз әйт әле ди, хәдистән дигәч. Әгәр ятың булмаса, җаның ни тели, шуны эшлә ди. Бу элекке пәйгамбәрдән калган сүз бу. Шунда Габдулла ибн Мәсләмә әйтә, ибн Кагнаби әйтә, миңа шушы сүз ди пронзил, йөрәкне үтеп керде ди. Шуга тәэсир иткән. Кулындагы эчкән шушы бутылкасы кулына ихтыярсыз рәвештә төшеп китә җиргә. Кулына төшеп китә. Шул хәл тәэсир итә бу. Һәм оялуыннан өенә кайтып китә. Һәм берничә көннәр буе өеннән чыкмый. Оятыннан. Бу бит пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең хәдисе ди. Әле кабатлап сорый алардан. Бу мухаддистән. Бу кемнең сүзе дигәч, Мухаммад галәйһиссәламның сүзе ди. Безнең Аллаһның исем ди. Мухаммад галәйһиссәламның сүзе миңа карата шушындый сүзне әйткән бит. Әгәр оятың булмаса, шуны эшлә дигән. Бу бит миңа карата әйтелгән дип. Шул оятыннан кызарып, җир тишегенә керердәй булып, өенә кайтып бикләнә. Берничә көннән буе, тарихта шулай языла, өеннән чыкмый. Үкенә шушы сүз өчен. Һәм әнисенә әйтә, әни ди, мин бу җирлектән китәм ди. Ул Басра шәһәрендә яшәгән була. Мин бу җирлектән китәм, әнием ди, бу җирлектә торасым килми ди. Мин шушы иман, имам Шухбат ибн Хаджаз кебек мухаддис, галим буласым килә ди. Аллаһу акбар. Карагыз әле, мөхтәрәм җәмәгать. Ул әле тәүбә иткән бу эшеннән, покаясь иткән. Тәүбә итеп кенә калмаган, ә минем ди укып, гыйлем алып, мухаддис. Мухаддис ул хадис гыйлемен белүче кешеләр әйтәләр. Мухаддис булып буласым килә, шул имам, имам Шухбат кебек, Ибн Хаджаз кебек ди. Субханаллах, Аллаһу акбар. Бер хадис ишеткән һәм үзгәргән. Әйдәгез үзебезнең тормышка кайтыйк. Бүген без ютублардан, каналдан, китаплардан күпме Аллаһы Тәгаләнең аяты, Коръән аятын укыйбыз. Бер генә түгел. Күпме Аллаһы Тәгаләнең илчесенең хәдисләрен укыйбыз, ишетәбез. Ә кайда эффект? Ә кайда үзгәрү? Ә шушы ишеткән Коръән аяты белән, ишеткән хәдисең белән шуны кайда гамәлгә ашыру? Менә безнең бүгенге көндә бөтен беда шунда. Ишетәбез. Элекке яшәгән шушы кавемнәрнең, кешеләрнең, сахаба табигиннарның гамәлләренә карап сокланабыз. Әмма ләкин подражание, алардан үрнәк алу юк. Үрнәк алу юк дигәннән, яшәгән тормышыбыз үзе күрсәтә. Татарларда әйтәләр бит, май чүлмәге тышыннан билгеле. Артык сүз кирәкми монда. Менә күз янына күрегез, май чүлмәге тышыннан билгеле. Ничек ул бар? Шулай. Аятлар бер генә түгел. Меңләгән аят укыйбыз. Меңләгән хәдисләр ишетәбез, укыйбыз. Әмма ләкин яхшы якка, уңай якка ничек алар белән үзгәргән кебек, әхлагыбыз да, әдәбебез дә ташка үлчәмлек менә кала, үзгәрми. Вәлгыязы билләһ. Яхшы якка үзгәрмибез. Хаҗ кылабыз, хаҗдан ничек киттек, шулай кайтабыз. Намаз укыйбыз, әйтерсең без физкультура ясыйбыз. Ураза тотабыз, телгә хуҗа булмый. Шуннан соң без кем? Нигә безгә бу тәэсир итми? Менә аларга ничек тәэсир иткән бит бу? Коръән аяты ничек тәэсир иткән? Менә мөхтәрәм җәмәгатебез, уйланырлык хәле бар бит монда. Шуннан соң бу кеше Габдулла бин Мәсләмә рахималлаһ тәгалә китә, аңа киңәш бирәләр. Басрадан Мәдинә шәһәренә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шәһәренә. Кем янына дисез? Имам Анас бин Малик. Имам Анас ибн Малик янына. Рахималлаһ тәгалә. Аның янына килә, ул чакны ул звезда ученый була, галимнәрнең йолдызы була. Шуның янында килеп дәрес ала. Һәм соңыннан впоследствии шушы имам Мәлик рахималлаһу тәгаләнең Мәдинә шәһәрендә иң якын приближенный шәкерте ученигы була. Аллаһу акбар. Валиллаһи хамд. Исерек кеше, сәрхуш, безнең телдә әйткәндә алкоголик тәүбә итә. Тәүбә итеп кенә калмый. Имам Мәлик янына барып гыйлем ала ничә еллар буе. Һәм иң якын учениге, шәкерте була имам Мәлик рахимахулланың. Һәм впоследствии мухаддис була. Әле тагы да гаҗәпләнерсез. Без Коръән, сөннәттән кала икенче источник, нинди источник безнең? Имам Бухари, имам Муслимның китергән хадисләр. Второй источник килеп тора. Коръән сөннәттән кала. Менә гаҗәпләнмәгез хәзер. Габ Имам Бухари һәм Имам Муслим рахималлаһу тааля ның шейхы, укытучысы кем? Беләсезме? Укытучысы шушы элеккеге исерек, алкоголик булган Габдулла ибн Мәсләмә ибн Кагнаби. Аллаһу акбар. Валиллахил хамд. Шейхы була. Укытучысы күз алдына китерегез. Менә нинди үсешкә ирешкән. Ничек аның йөрәген Аллаһ Тәгалә юган үзгәрткән. Аллаһ Акбар. Ә нигә без үзгәрмибез? Бер хадис ишеткән, Аллаһтан ишетсен, бер хадис. Аятта түгел әле, хадис ишеткән. Ә без күп ишетәбез. Әйе. Ә, как горох об стенку. Үзгәрмибез.